Быйыл Татар КВН лигасына 25 яш тулды. Юбилей оңайынан біз барысында сезон схемасын, уен форматын һәм хәтта исемен дә үзгәрттек. Безнең максатыбыз Татар КВНнан уңышлы телевизион продукт ясау. Без Татарстан Республикасының һәр районында булып кайттык. Актаныштан алып Шүпрәлегә кадәр иң көчле шаяртучыларны эзләдек. Һәм аларны Казанга Әйдә Шаярт яңа юмористик проектының зур фестиваленә алып килдек. Каршы алыгыз! Kişiler istenler misiniz? İstenmesiz kadirli dostlar, tamaşaçılar, televizor karavuşçular, komandalar, jüri ağzaları istenmesiz? Başlap jiberemiz. İ tuğan til, i matur til, etkem enkemnin tili. Hem bu tilde söyleşirge gine tugul, şoyartta bilirge de gerek. Şuna göre biz mında. Biz sizni Әйдә Шаярт ШТК Татар лигасының зур фестивалында күрергә бик шатбыз. Biz Татарстанның һәрбер районында, һәрбер шәһәрендә Татар КВН лигасының мәктәбен һәм уенын үткәрдек. Һәм инде бүген монда җиңүчеләр, яхшыларның яхшылары, иң көчле тикә командалар каршы алабыз. Зур фестивальның 3-нче өлеше командалары белән танышып китик. Тикәләр КВН командасы. Түбән Кама шәһәре, кызлар, йолдызлар. Мамадыш, 5 бармак. Балташ районы, Эремшек КВН командасы. Һәм инде Татар КВН лигасының 2 тапкыр чемпионы. Әкәмәт, Казан дәүләт аграр университеты. Акшылар безнең командаларга күп иттереп әйдәгез әле. Безнең шаяртучылар бик нык әзерләнделәр. Һәрбер команданың 2нче этапка чыгасы килә. Онда чыгыр өчен аларга 5 елмая торган смайлик алырга кирәк. Әлбәттә инде менә ул смайликлар безнең жюри әгъзаларының кулында. Смайликларның берсе генә моңсу булса, команда ишек алдына эләгә. Һәм инде аның алдагы тормышын бүгенге тапшыру ахырында беләчәкбез. Моны кем хәл итә соң? Әлбәттә безнең жюри әгъзалары. Танышып китик. Татарстан Республикасының Шаяннар һәм тапкырлар оешмасының җитәкчесе, КВН югары лигасының вице-чемпионы Ришат Гыймалдинов. Беренче татар Instagram блогеры, татар малай Ринат Галиахметов. Тәбризләрнең иң тәбризе Тәбриз Яруллин. Бердән бер, уникаль, матур, Мунир Рахмаев. Мондай сорау.
Кем капка төбендә башваткыч уйнарга ярата? Әлбәттә, Җавид абый Шакиров! Бергәләп, без булдырабыз! Алга! Афәрин! Безнең беренче команда әзерләнгән вакытта мин оештыручылар турында әйтеп китәм. Әйдә Шоярд ШДК Татар лигасының оештыручылары, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы, Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Тапкырлар оешмасы, һәм инде Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Бик зур рәхмәт ярдәм өчен. Өченче өлеш, зур фестиваль, беренче команда, Текәләр. Юксыз нәрсә сикерешәсез соң, ә? Нәрсә сикерешәсез? Әле финнарны җиңдегез инде. Хәтта нинди финнар? Әле сезонга алдылар инде үзегезне. Ну, өмет бар. Зага әзерләндек. Фестиваль буласын, bir айлык белдек. Шушы арада әзерләнә башладык. Шушында килеп терәлгәч кенә кабатлый башладык. Гаип кемдә? Фәридә? Юк нәрсә миндә. Ник бу кем соңга басып торасың? Мин бит беренче Камил. Gel Kamil de Kamil indi. Tağın tәрәзә ватканнар, көмилдер инде. Бигрәк әйбәт булды әле. Әйдә Шоярдка 5 кенә кеше кирәк дигәннәре кемне калдырырга белмәйек үзе китте. Сезнең каршыгызда Саба районыннан Текәләр КВН командасы. Саба районы кемнең туган ягы икәнен үзегез беләсез. Нурсил, аңлатырга кирәк бит инде. Тамашачылар аңламады бит. Аңлатам. Саба районы Миннахановның туган ягы. Шунлама! Мин аны шунда яратам. Мин аның бүтән җырларын да беләм. Барам яныңа син кеткәнә хей. Кая барасыз? Мин ул Миннахановны сөйләмим бе. Бума? Бу түгел балакаем, менә бу. Аңладыгызмы инде? Хөрмәтле жюри, сез дә аңлагансыздыр. Рәхмәт безне сезонга алганыгыз өчен. Сау булыгыз. Туктадык, бурылдык. Эң кызык мәзәкне кем сөйли? Хөрмәтле тамашачылар, безгә Рөстәм Нургалиевич үзенең яраткан мәзәген сөйләргә кушкан иде. Ләкин бер шарт белән. Без сөйләгән вакытта үзе дә тыңлап торачак. Алданып кисәтеп куям, мәзәк бик кызык. Алло, Рөстәм Нургалиевич. Менә хәзер сезнең мәзәкне сөйлибез, хәзер. Күз алдыгызга китерегез гаиләдә булган хәл. Иртә баштан гаилә әгъзалары җыелышып, иртәнге аш ашап утыралар ди. Малае сөяк кимереп утырганда, әнисе малаена калаганда, "Улым, нәрсә сөяк кимерәсең? Эт түгелсеңдер бит. Әнә атаңа бир" дип әйтәде. Рөстәм Нургалиевич. Күлделәр. Башласак буламы? Başlayağız. Текәләр әзер! Киттек! 3, 2, 1, night. Безнең беренче миниатюр булмаганга икенчесеннән башлыйбыз. Күз алдыгызга китерегез больницада көтелмәгән очрашу. Афыйтыгыз. Sensei. Sen işledin mi? Әйе, эшләдем. Min әйткәнчә эшләдең mi? Әйе, сез әйткәнчә. Син әзерме? Әзер. Бас, миннән соң булырсың. Һәм
Һәм инде шуның белән Корале Камил, уен тәртибе буенча сәхнәдә 5 кенә кеше булырга тиеш. Вуф! Камил молодец. Һәм инде шуның белән безнең әзерләнгән миниатюраларыбыз тамам. Ник әз булды дип сорамагыз, чөнки безнең каян килгәнне барыгыз да беләсез. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Туктагыз. Исегезгә төшерәбез. Без Сабадан. Әгәр безне сезон алмасагыз, сезгә дә, безгә дә авыр була. Ник чыкмадыгыз, ник чыгармадыгыз бу сораулар сезгә дә, безгә дә кирәк. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Камил, китик. Жюри әгъзалары. Әйдәгез инде. Сезгә ул проблемалар кирәкме, юкмы, Ришат? Булды бит. Туктагыз. Беренчедән без сезне котлыйбыз, алкышлар бирик, котлыйбыз. Татар малай, Ринат, әйдә, сиңа сүз бирик. Мин нәрсә дип әйтим? Рөстәм Нургалиевич миңа язылган, әйме, шуңа күрә фотогызны куям бүген, барса яхшы булачак. Менә шулай, дуслар, менә шулай. Ярый, алкышлар. Тикәләр, сез чыннан да тикәләр. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Дәвам итәбез. Ринат, син бит безнең кайсы шәһәрдән? Түбән Камадан. Түбән Камадан. Хәзер синең өчен бүләк. Түбән Камадан команда. Кызлар, йолдызлар, дусларым, матурларым, кызлар, йолдызлар, Түбән Кама. Каршы алабыз. Кәефләрегез ничек? Шәп. Афәрин, рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Biz rəhmətlərimizni bildirəsimiz ki, Түбән Каманың яшьләр үзәгенә һәм үзебезнең укыган күллиятның директорына. Яхшы, әйдәгез, уңышлар сезгә. Каршы алыгыз, Нижнекамск шәһәре. Kazan Selim. Korali bizni bitti envadan düşürələr. Biz Selim. Biz Түбән Камадан bulacak okutucular. Kızlar, sizesizmi? Nindi saf hava? Түбән Камадағы kebek түгел инде. Кисәтү сиңа. Юк, siz uylamağız. Түбән Кама шәһәре үзе бик матур шәһәр, ләкин аннан кай вакыт чыгып китәсе килә. Һәм кайтасы килми. О, химия турбасыннан чыгарылган выброс. Корале, выброс. Ничә без артан ярып йөрисең син? Минем бит бер мәзәк бар иде. Менә Игра престоловна Суат Фатхуддинов төшерсә нәрсә була? Белмим. 31-нче сезон чыга бит. Ничек? Ошадымы? Әлбәттә, юк. Юк. Минем бит миниатюралар бар әле. Ну әйдә, күрсәт. Мулла теш табибында. Кызым, тешләремне кара әле. Ой, абый, сезнең бит монда бактериялар үрчи. Ничек? Никаксызмы ни? Человек-паук авылда. Кая тотынырга монда? Аханаңны Гафу ит, абый, гафу ит. Гафу ит, Айдар, син Галимов түгел. Нәрсә? Сез Акбарс, мин Билелетдинов. Туйдым, мин китәм. Китсен, без дәвам итәбез. Күз алдыгызга китерегез. Модель показда элеккеге йөргән егетен күрә.
Ey kızlar, eybet шыға бит, үшеу генә уйныйбыз. Амин. Син безгә гомумән дә кирәкмисең. Соңыннан шуны әйтәсебез килә, сезонга безне алырсыз дип өметләнеп калабыз. Амин. Амин, шулай булсын. Kızlar Yıldızlar КВН командасıydı. Рәхмәт! Түбән Кама, кызлар, йолдызлар. Алкышлар. Так. Жюри әгъзалары сезгә карыйбыз. Ренат, әлбәттә, елмая, Табрис елмая, Мөнир елмая, Ришат Мансух, Җавит абый башта әйттер. Шулай ук Мансух, Җавит абый, менә шулай, ничектер шулай, кызлар. Җавит абый, сездән сүз. Мен не үшін мұңсыз майлы қойғанын аңлаңыздар, қыздар. Сіз өзіңіз де міне қорқып қалдыңыз ма? Дәртіңіз сүрілді, әлі нәрсешсіз. Шондай нешлерге білмейсіз тұрасыз. Или әзірлік жетмеді ме? Міне шыққанда моторғына башладыңыз, әммеден кейін міне нәрседір жетмей, дәр жетмей, нәрсе аңлақты бітіре алмайым. Шоңа көре де өзіңіз де аңлағансыздар. Міне ішкі кешірішілеріңіз бізге нешектір барып жетмеді, сезілмеді, аңлашылмады. Шоңа көре де әлі әзірлендірген мүмкіншілік бар, вақыт бар. Сізді шосы сәхнеде көресі келе. Шуңа күрә сезгә уңышлар. Рәхмәт, Табрис. Җавит абыйның сүзен хуплап кына әйтәм, чынлап та шулай булды. Ләкин мин яхшы смайл куйдым, чөнки теге мәзәкләрне сәхнәдән биреп җиткермәсәләр дә, алар кызык булды чын мәгънәсендә. Теге әзрәк уйлап утыртсан, төшенеп, менә шулай. Рәхмәт, Табрис. Рәхмәт, мин аңлап бетермәгәнмендер инде. Ярый, кайгырмагыз, сезнең әле шанс бар, ишек алдында көтеп торыгыз. Рәхмәт. Безнең мәгълүмати партнерлар Татар радиосы яхшы кәеф бездән башлана 105 FM дулкыннарында. Уян Татар, хәерле иртә Австралия. Менә мондый кич, хотлайн, әбри хәбәрләре һәм башка тикет тапшыруларны Татар радиосында тыңлагыз. Хәзер инде сәхнәгә танылган команда чыга. Без аны барыбызда берничә тапкыр, берничә сезон Татар КВН лигасында күрдек, карадык. 5 бармак Мамадыш. Ленар, сәлам. 5 бармак КВН командасы ничек кәефләр, кыздырга әзерме бүген? Сәлам, шәп. Инде нишләп бу атмосферада ничек кыздырмыйчы була инде? Ярый, кемгә рәхмәтләреңне белдерәсең? Рәхмәтне тапшырасы килә әлбәттә үзебезнең район башлыгы Анатолий Петрович Ивановка һәм инде яшьләр һәм яшүсмерләр бүлеге җитәкчесе Смирнов Алексей Петровичка. Бик зур рәхмәт. Ярый, әзерме? Әзер. Кстати, фурсаттан файдаланып, если мин ишетәләр икән, шәнти имән бармак коясыз, дихар өчен табылсагыз, мин монда көтәм. Парасол, машинадан ағата сол, ошасаң томақ туқ. Ну, бу жырның бір нинди дәген мәгънәсе юк. Исәннәрмесез, дуслар? Сезнең каршыгызда Мамадыштан баш бармак КВН командасы. Юк, сез ялгыш ишетмәдегез. Дөрестән дә мин командада үзем генә калдым. Просто башкаларга караганда минем бавырым көчлерәк булып чыкты. Ну, конечно, Шәнти до конца держался. Аның ахыргы сүзләре мине рухландырды. Шулай тотты да. Ленар, әгәр сәламәтлегем җитсә, 26 май көнне үземнең тавышымны Ришат Гималетдиновка бирәм диде. Короче, саташа башлады. Ну, дөрестән дә әйткәндә, безнең җегетләр белән бөтен нәрсәдән яхшы. Алар просто өйләнделәр. Ну, үзегез белүгезчә, хатыннар Татар лигасыннан иң яхшыларын алып китәләр. Үзегез карагыз. Шакур өйләнде юк. Илнас Сафилун юк. Походу ахырдан Айваз белән икебез генә калырбыз. Но минем зато тавышта Алсуның кызы утыра. Микелла, сәлам.
Микел айтуы бойынша, жеңмәсәм, ну, по-любому үш жеңуші арасында болам. Ну, yok, олай емегіз. Ну, минем миниатюрларына иғлан итешек. Элвин Грей, қаршы алығыз. Ну, өзім так өзім. Давай, өпкелештен болмасын. Көз алдыңызға кетіріңіз, Салават Минихановқа Евровидение шолдыраталар. Алло, әйе? Мен барыға риза. Әкім куратор? Киркоров? Но менің өзімнің куратор бар, Элвин Грей. Әйе, ол тоже шулар арасынан. Құрметті достар, ауылда бүтінігіздеген бұл көрінішні көргеніңіз бар. Салимовлар ғайласынан 2 көкей 3 тастымал. Ура! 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 Молодцы! Шәп жігіттер, әйбәт! Ғалауиддиновлар ғайласынан 2 телевизор, 6 холодильник. Ура! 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 Вот креатив. Ну, приставла шәп, конечно, біздің. Кстати, біздің алтын медалистларының гимнары бар. Тыңлап кетейік. Көрген yok шәрі қызлар, біз бейт ботаниклар. Ярар, шираттағы миниатюра. Көз алдыңызға кетіріңіз, Тәбрис Ярулин, депутат. Көз алдыңызға кетірдіңіз ме? Все, Тәбрис жеттені қилама, біз давам етеміз. Такого как Путин, чтоб не курил. Такого как Путин, чтобы не бил. Такого как Путин, чтоб не обижал. Такого как Путин, чтоб уразаны держал. Там, кстати, ураза бойынша. Көз алдыңызға кетіріңіз, каннибал уразада. О, ифтар. Гүлфия Саматовна, жемеші мүмкін емессіз, ауызғана шырғай. Хамнасы айтасы келе ұзақтан. Татар лигісі менем үшін ол туған жұрт. Мұнда бүтін сөзі біздіңкілер. Рамил обием, Фәрид апа әнием, Жәуит абай көрші кірген сөз сұрап. Или әнияна білмейм. Құрметті достар, біз 6 ел бойы сахнада мұшыл сөзін айтқан жоқ. Міне әр бір кіші кеткеш өз туған жұртынан соғанып кері қайта. Міне мен деген нақшылай қайттым. Хам құрметті туғандар, біз сізні бекінің яратабыз. Сіздің үшін 6 ел бойы 5 бармақ командасы. 5 бармақ бүгін сәхнәді жылый бейхам күлдірі. Тексіз бізді зинқар ұнытмағыз, бізге керек сіздің алқышларығыз. Туғанларға, туғанларша 5 бармақ командасы. Ленар Галяутдинов, 5 бармақ, бош бармақ КВН командасы. Жюри ағзалары. Сіздің нәтиже әлбәтте 5 елмая тұрған смайл. Мына бір фикір, 5 артист шығыш жасай, 6 артист шығыш жасай, әммәден әкен мына бір өзі, бір сәхнәні тұтып, тамашашыларының таң қалдырып, алқышларға көмдіріп басып тұра. Әм бүтінісіне де бүтін үлкеге де кіріп шықты. Афарин, афарин, афарин. Бик зор рахмет, әфәрін Ленар, әфәрін Мамадыш баш бармақ. Давам итәбіз. Біздің Балташ районынан тамашшылар барма мұнда? Барма? Әлбәттә бар. Қаршы алығыз, Ірімшік КВН командасы. Сіздің кәйфләрігіз нешік, әзір ме? Яқшы, біз әзір. Көрініп тұра. Кімге рахметләрігіз не айтасыз? Раил абыға, ол Балташ мәдениет йортының директоры. Шулай айырыша әкәмәт шоу командасына рахметебезне білдірәс келе. Әфәрін, әйдәгіз алға егітлер, қыздырығыз. Қайда ұша бұ бұлытлар, қайда біте юллар, қайда әлігі бізден кеткеш юрамды.
Исәнмесез, сәхнәдә Эремчек КВН командасы. Без Балтачтан, шуңа күрә безгә музыканы Нурминский үзе куеп тора. Белгәнегезчә, башка балаларны җәен авылларга җибәрәләр, ә безне киресенчә Казанга җибәрделәр. Нигә яратмыйлар безне, нигә яратмыйлар? Май айында эш вакытында җибәргән булсалар, күпкә уңгайрак булган булыр иде. А было холодно, холодно, холодно. Әйе. Танышып китик. Бу Аяз. Аяз безнең булган малай. Аяз, син мәктәптә булдыңмы? Булдым. Әйттем бит, булган малай. Бу Ринат. Беләсегез килсә, Ринат үзенең этенә Ринат дип кушамат такты. Ринат, ни өчен? Өйдә нәрсәдер ватылса, Ринат ватты диләр. Һәм сез уйлап карагыз, кайсы Ринат ватты? Аягы белән кулаган кашучымы? Әллә минем этме? Бу Әдилә. Әдилә күптән түгел Мәскәүдә булып кайтты. Анда 2 атна буе мавзолейда булып чыкты. Әдилә, нишләдең син анда? Ленин белән гляделки уйнадык. Нәрсә соң гляделки? Кем озаграк күзен йоммыйча тора, шул җиңүче. Шуннан Ул җиңелде. Әйдәгез, миниатюралар күрсәтик. Әйдә. 13. Күз алдыгызга китерегез, заманча әбиләр ашы. Ой, рәхмәт яусын, саплары кире үзеңә генә әйләнеп кайтса ярар иде. О, кайтты да бугай. Юкмаса кэшбэк икән. Дуслар, без чынлыкта бик энергичный команда. Менә Ринат чыгыш алдыннан 5 банка энергетик ичте. Ринат, ничек? Ух! Бәдрәфкә барас килә. Язга әнисе трусикка акча тегеп җибәрде. Казан кыйбат шәһәр икән. Макдональдстан жыртык трусик бәл чыкты. Минекенә карта тегеп җибәрделәр. Сәлам егетләр, сәлам Әдилә, сәлам дуслар. Таныш булыгыз, Рүзәл. Безнең командада ул гына исерекләрне күрсәтә белә. Менә бу точный исерек. Дуслар, мин бит сезне сагындым. Ул алдагы. Рүзәл, нигә чыктың? Ник дуслар булай гына бастырып булмый бит инде. Әйдә, миниатюра күрсәтегез. Ярар. Дуслар, киләсе миниатюра бик тә кызык. Хәтта үзебез дә көлдек. Күз алдыгызга китерегез, авылда яңалыклар беткәч. Кичә больниска барам, зур таш ята. Шуннан ташында яткырганнар.
Хатынын 12-нче бала алып кайткан дип ишеткән идем. Әйе, туйдырдың юл игән ниндидер балалар ташып. Тагын нәрсәм бар? Бер көнне балык ашын ашадым. Һәм Балык ашсыз калды. алай икән. Синдә нәрсә? Кичә озак иттереп компьютер артында утырган идем. Һәм беләрсеңме нәрсә аңладым? Нәрсә? Компьютерның алдына утырырга кирәк икән. Кичә больницага барам, зур таш ята. Анда яткырганнар. Сөйләдем бит инде. Бетте алайса. Нәрсә бетте? Нәрсә бетте? Тормышның мәгънәсе. Ё-моё, папа звонит. Сәламәни. Хәлләр әйбәт. Әйе, Аяз җыртык турсик белән йөри. Әйе, әтисе кебек. Ярый, хуш. Нәрсә, дәвам итәбезме? Әйдә булды, җитте инде. Ярар. Сәхнәдә Эремчек КВН командасы иде. Рәхмәт. Болташ районы Эремчек КВН командасы. Моңа нинди йомгак ясарбыз? Мундир елмая, Тәбрис елмая, барысы да елмая торган смайликлар куйды. Афәрин дуслар, афәрин. Кемнең берәр сүз әйтәсе килә? Тәбрис. Менә туганнар да юк име Балтачта. Депутатлык турында да мәзәк булмады. Ләкин мин барыбер елмаю куйдым. Чөнки супер команда, менә афәрин, менә баштан алып ахырга кадәр елый көлдем. Хәтта карыйм тегендә операторга, ул да көлеп утыра. Шуңа күрә егетләр, кызлар, сез үпкәләмәссез, сезнең теге чыгыш вакытында менә шулай селкенеп торачак камера. Мен Эремчекнең организмга файдасы барлыгын белә идем. Но бүген җәмәгать бу Эремчек командасының име бу мәзәкләреннән әдрәк зыяны да тияргә может. Бу шаяру, әмма ләкин афарин. Молодцы! Ренат. Бу чынлап та эталон дип әйтимсең, күлдем, башлар авыртаймы, күзләр менә хәзер дә басып торалар, әйме, образлардан китмиләр. Менә афәрин. Рәхмәт бик зур. Супер. Сорау бирик әле. Бу җегет көлә беләме? Белә икән. Кирәк булганда көлә. Ярый, Балташ районы, рәхмәт егетләр, кызлар, алкышлар. Чемпион Татар лигасына 2 тапкыр чемпион команда Әкәмәт. Казан дәүләт аграр университеты. Каршы алабыз. Егетләр, ничек кәефләр? Кәефләр әйбәт, бомба барысы да яхшы. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләрне белдерәбез инде Казан дәүләт аграр университетына, Әкәмәт шоу проектына, Гүзәл Асылбаеваның вокал мәктәбенә һәм инде Любой бәйрәм оешмасының генераль директоры Мухаммадиев Рузаль улына бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Ярый егетләр, уңышлар, әйдәгез, алга кыздырабыз бу сәхнәне.
Әйдә шоярд, һәм әкәмәт шоу. Selam selam dostlar. Hayırlı dostlar, İsmail'ler misiniz? Keyifleriniz nişek? Қазір тағын да яқшырақ болашақ. Чөнки сезнең каршыгызда Әкәмәт шоу проектының резидентлары. Фаил, қаралы, біз неге қазір Акбарста ойнамайбыз? Братан, біз бит КВНщиклар, хоккеистлар түгел әйтәйін, бошны эшләтергә кирәк. Қарап тұрам да біз жейгелекке гел әзір түгел екенбіз бит. Нишләп? Бүкседен құтылмағанбыз. Так, жәмәғат шундай ой келді башқа. Әйдәгіз Америкаға көшіп кетеміз деймі, шунда Америка КВН лигасы ашып жибәрәбез. Ну, Фаил, тоқталы, біз бит английскийны білмейбіз. Рамил Агдеев татарша білмей, әйдә шаяртын алып бара бит әлі. Ғафур, сенден инде яңалыклар? Мен хаман шул акчасыз инде. Мені бит бу чыгышка да ауылдан киіндіріп жіберділер. Соня апаның трусигі ғана зорақ болды әзір. Ярар, бір шылма. Әйтегіз әлі Ғафурға алқышлап алайық әлі. Кішегінек аның бәйрәмі еді, әйе. Білесіңіз келсе? Нинди бәйрәм? День защиты детей. Біздің әлі дәжі бөлек тәсірлеген едік. Нинди бөлек? Ну, кіші қинамадық. Ну, бүгін не расслабляйся, конечно. Болды, жетті. Әйдек зәкәмәтлер жиылды, қам қыздырамыз. 1, 2, 3, dance, dance. Hop, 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 hey! Şeşekler esine böyle giderim. Haydi dostlar, aptekada bulgan hal. Көксәмсіз. Мен теге. Нәрсе керек? Теге инде. Әйтігіз ені әйтмеші берелмейм бет. Қиын мен. Әйтейін де әйт, нәрсе керек? Әйт олмаяны. Теге тетраксиклейді баймайыз. Әйе, мына шылын дейсің. Все, мұнда бет. Şeşekler esine böyle giderim. Oturmadan şaplarında. Bir малай шишәне күз белән ачырга өйрәнгән. Қояны, нинди банкалар ашасы бар дегенің анда. Şeşekler esine böyle giderim. Oturmadan şaplarında. Бик саран гаиләдә аерылышу. Менә бу балқырты минеке. Олайсан кресло арасындағы алма түшлері менеке. Төкін үйденнен аяғыңа шырпы кірген емі? Шығар. Шулай, значит, әйме? Менің ақшаға Египетқа барып қайттың. Загарыңы сол. Бәй, тоже менеке. Мен аузына қайдан алып келдім, между прочим. Алайса, театраль ұсталық менеке. Шулай ма? Терезе арасындағы шыбындар менеке. Ұштансыз қалдырам мен сені, аңладың ма? Şeşekler esine böyle giderim. Авылда көтелмәгән вакыйга. Бітті баш! Ужас, малай, ужас! Үләбіз екен! Туқталы, нәрсә соң анда? Фәрит тағының башы кеткен. Фәритні шалғызыз пішен шоу береді. Анаңны! Bak balın, şeşekler esine böyle giderim. Алло. Ай-яй, сабан түйшілі біз, ай-яй. Бюджет бойынша проблема yok. Ну, бюджет yok, проблема yok. Ай-яй. Салют, болашақ, ай-яй. Yok, ұзған елғысыман ұтқа шифер ұрғытмейбіз. Нормальный салют. Жыршылар тоже болашақ, ай-яй, ярар. Yoqшы, келіштік. Салам алейкум! Так, сіз кімдер боласыз? Исәмсіз, біз дуэт вақ балеш, ул вақ мен балеш, йоу. Неге келдіңіз енді сіз мұнда? Ну, мына біздің ойлабызша Татар эстрадасына мәғнәлі жырлар жетмей. Бұл сіздер Мөнир Ахмаев қайт әлі? Мөнир Ахмаев. Болды енді бұлай ғана айтам. Әйдеңіз, жырлағыз. Әйді бәлішкем жырлар. Дус қызларының бір-бірсіне жырлай тұрған жыр. Минем белән барасыңмы, йымышымны үтәргә, янарымда қалырсыңмы, ишек тотып тұрырға. Тоқтағыз әлі. Сіздің маға қадар бір концертта шығышы сағаныңыз бар ма? Бар, Илдарнықында.
Кім соң ол Илдар? Илдар. Яқшы. Ярар, айдагы сырлақ сен долайсың. Айда, мына мені кіндіңі пара. Хоттын білін тойдан соң бірге бір ятайдым. Әлі қоян әтті кірді, һәм меңа айтып берді. Алла иттерге керек, бұлла иттерге керек. Тоқтал інім, сенің әтейіңнен де шырла бергеніңі білемісің? Біля, конечно, бірге езабыз үш. Молодец, мен. Нишик Салават Миниханов қызлар янына жиына. Барам яныңа бүгін була, хе-хе. Так, ышқынығы сәлемінен, ышқынығы сен. Şeşekleri sine bülek giderim Şarların şaklarında katarım Hürmetli dostlar, ozaqtan нәрсе деп етесі келі. Міне деген проект, ең мүлейім езді тамашашылар. Сойлап алынған юмор, ең теке қунақлар. Әкәмәт шоу турында айттың, Айда Шаярт турында. Айда Шаярт тоже молодцы, келешегі бар мені қалса. Әкәмәт КВН командасы, бек зор рахмет. İzleme mine, zinhar izleme Minimizlerini seni düzleme Әкәмәт шоу проекты. Жюри ағзаларым, сізден нәтиже. Татар Йылмая, Жауидовы Йылмая, Мунир Йылмая, барысы да Йылмая тұрған смайлар көрсәттілер. Бек зор рахмет. Біздің зур фестиваль, үшінші үліш тамам, ақырына яқынлашты һәм барлық командаларны сәхнеге шақырабыз. Айда Шаярт, Татар КВН лигасы, зур фестиваль. Біздің бойтақ команда 5 Йылмая тұрған смайлик алып турға өтті, шерек финалға өттілер. Һәм енді жюри ағзалары сіздің сөздеріңізді іштесі келе. Башлайбыз. Татар Малайдан күшлер Ренат. Сенің кеслерің. Хайырлы кишлер, бик зор рахмет. Бұл фестиваль әйме КВН қызық. Бұл яңа эмоциялар, көп районнар. Сіздің ішігізді гіл күзетіп барабыз Инстаграмда. Чүнки кімнер білмей, әр бір районға 3 күнге барып, балаларны үйретіп, шунда уздырып, лидерлары мұнда алып келділер. Қызанша қаршы мұнда 100-ден артық 100 кіші, 200 боларға тейші. Районларның жетекшілеріне алар қарасылар, актив болығыз, яшілеріне жібәрігіз. Рахмет, нәрем. Ярар, қалғанын язырмын, деймі? Бек зор рахмет. Рахмет, бек зор. Рахмет, Ренат, рахмет, бек зор. Мунир Рахмаев. Өшін апта бірінші тапқыр жюриде отырам. Мінәдігіне келді, кәсілерін шоғыр айтасым келе. Бірінші тапқыр көрдім мені шындай бек көңілі болды. Шоғыр молодцы, бек көңілі. Ярый, қазір енді біздің нәтиже. Решат, сенің сөзің, һәм енді мен білем сенің бар нендедір команда. Кім біздің ішік алдынан шерек финалға өті? Рахмет бек зор, ең баштан мен проект турында бір-екі сөз айтып кетесім келе. Сізге егетлер, қызлар, апалар, әбилер, барығызға да бек зор рахмет, жетекшілеріңізге бек зор рахмет жібергенлері үшін. Барығызда бек оңған, бек шаярт болдыңыз. Өзіңізге әфәрін беріңіз әлі. Тамашашылар, сізге де бек зор рахмет келгеніңіз үшін. Менің бір сірім бар. Мен өзім әлік бір 2008 жылда бітірдім мен ол ішіне. Мағаншы мен пагон кейіп милиционер авы болып ердім. Шуңа бүгін мен пагон кейіп ери тұрған бір Лениногорск командасын, Бешпішмақ 02 деген командасын шерек финалға шығарабыз, дұрыс. Ақышлар! Әйда шығыз мұнда! Шығыз! Міне алар!
Біз сізді құтлыйбыз. Әфәрин, әфәрин. Бик зур рахмәт, командалар, зал, шундый күңелле булды, менә переформат, ниндидер яңалык, мин аны һәр вакыт яратам. Бүтән кешегә киңәш итәм, бүтән яңалыкка ачык булырга, менә җанланып китте, шулай бит. Менә әзерләгән команда. Менә бит әзерлисе бар, районнарга йөрисе бар. Сезгә командаларга күп рәхмәт әйтелим. Менә бу командага афәрин, егетләр, менә дигән итеп оештырдыгыз. Һәм ярым мин дә теге бер ялгыш китте бу уен вакытында. Кызып китеп мин бер ялгыш кына смайл күрсәткән идем. Так. Шуны төзәтәсем килә. Шунда чакырасым килә. Зәйнең кабартмаларын. Рәхмәт уен өчен. Апалар, хәер дуагыздан нитмәгез теге, өметегез үзелмәсен, рәхмәт. Рәхмәт Тәбрис сиңа, җылы сүзләрең өчен. Бик зур рәхмәт. Құтлыйбыз сезне Зәй районы. Авыл кабартмалары. Җавит абый. Менә шул кадәр рәхәт бер яшьлеккә кайтып килдем. Җәмәгать әйтәләр бит, һәр вакыт тәнкыйтьләр инде татарда юмор, мәзәк юк диләр. Менә татарның, мәзәкнең киләчәге, менә шушы яшьләр кулында. Менә моның өчен зур итеп рәхмәт. Алкышлар аларга. Татар юморының, татар сатирасының киләчәге сезнең кулда, чынында ул инде башкачарак стильдә, башкача форматта, кыска, әмма ләкин уйландыра торган, чакына фикер йөртергә мәҗбүр итә торган, турга теге маңгайга бәреп әйтә торган мәзәк юмор түгел. Шуңа күрә дә сез бу өлкәдә уңышлы эш итергән командалар. Шуңа күрә дә мин нәрсә әйтәсем килә, КВНның Татарстанда эшли башлауына, яши башлауына, халыкка ирешүендә 25 ел дип әйттеләр. Һәм миңа да бүген 25 яшь дигәч мин шул кадәр шатландым, җәмәгать. Мин тагын да яшьрәк буласы килеп китте, картаясы килми. Шуңа күрә дә сез бүген безне, тамашачыларны бер 10 яшькә яшәрттегез. Бик зур рәхмәт Җавит абый. Бик зур рәхмәт. Менә шулай иттереп безнең зур фестиваль ахырда якынлашты. Әйдәгез әле көчле алкышлар белән безнең ширек финалга үткән командаларны алкышлыйбыз, котлыйбыз. Инде икенче этапка үтмәгән командалар, кайгырмагыз, еламагыз. Безнең икенче елга дагын була әйдә шаяр. Район этапларында, зур фестивальдә сезне көтеп калабыз. Әйдәгез алкышлыйбыз барлык командаларга. Шуның белән безнең әйдә шаяр зур фестиваль ахырына якынлашты. Сау булыгыз, дуслар! Сау булыгыз!